Исәнмесез, кадерле дуслар. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда алып баручы мин Гөлназ Кашаева. Узган атнада Түбән Камада киң кулаш белән сабан туйызды. Анда көрәш буенча абсолют батыр Наил Зәйнуллин калды. Ул бүген безнең студия кунагы. Хәерле кич, Наил. Исәнмесез. Беренчедән, Наил, сине 2021 елның Түбән Кама сабан туйының абсолют батыры исеме белән котлыйбыз. Рәхмәт. Бүген инде синең белән бераз көрәш турында да сөйләшеп алырбыз һәм безнең тамашачыларына үзең турында да сөйләп китерсең. Тумышың белән кайдан, безгә үзеңнең башка казанышларың белән дә таныштырсаң иде, мөгаен алар бардыр. Мин Шәңгәч авылында тудым. Шунда бүгенсеңдә яшим. Мин Билбаулы көрәш буенча Россия спорт сасы нормативный үтәдем. Көрәш белән 16 яшьтә Шәңгәч мәктәбендә укыганда шөгыльләнә башладым. Асын укырга кирдем. Чистай авыл хуҗалыгы техникумына. Анда укырга кергәч, Әдип Нуруллин дигән тренерда шөгыльләндем. Әнием тоже Шәңгәчтә эшләр. Үзем 3нче июньдә генә өйләндем. Шулаймы ни? Котлыйбыз, алайса. Эшлим мин бүгенге көндә Танайгада. Слесарь булып. Хезмәттәшләрен ничек кабул итте җиңүне? Бүтән хезмәттәшләр дә котлады. Шулай ук директорыбыз котлады. Ишат Илгизбек Салахов. Сүкә күтәреп кабладылармы? Алай котламалар иде. Наил, менә хәзер тәкъдим итәм бераз кичкенә генә видеоны карап алырга синең көрәшкәнеңне. Гасырлар, күпме чырлар, уздырылган сабан туйлар, төрле бәйге, дәртле җырлар, көрәшләр сез үтми алар, җиргә нак басып йөрүче халкымның көчлеләре. Абсолютным победителем юбилейного для Нижнекамска 2022 года стал житель села Шигачи, работник Танека Наиль Зайнуллин. Он получает денежный сертификат на 100 000 рублей, ленту чемпиона, главного лотера, ну и, естественно, главный приз барана. Майданlarda Bilalı şahtatar көрәшчеләре, җиргә акмасы йөрүче халкымның көчлеләре.
Марат Мөхәммәтҗанов 9 ел буена Абсолют Батыр исемен тотты. Быел аның җиңелүен нәрсә белән бәйлисең? Біріншіден ол травма алған еді. Мұнса жәлік турнирында. Екіншіден, может, Илназ ебетрек шығарылғандыр. Шуңан көрі, жеңгендер. Тоған бүтіншілер бәйлі болмайын да. Наил, сиңа җиңү ни дәрәҗәдә эләкте? Җиңел булдымы, авыр булдымы? Һәр бер җиңү ауыр бирелә. Спортзалда атнасына 5 тапкыр шөгыльләндек. Так. Тренерга рәхмәт. Тренерыгыз кем? Алексей Владимирович Шмелев. Дустым, якын дустым Алексей Журавлев. Ул нык поддержать. Кайда шөгыльләнәсез? Үзем шөгыльләнәм факелда. Факелда, да? Ая спорт комплекс Химита. Наил, Сабантуй прологын карадыңмы? Гомумән бәйрәм ошадымы сиңа? Бәйрәм ошады, но прологын карамам. Юк. Вакытта мин машинада ем. Машинада утырдым. Көрәшкә әзерләнәм. Якыннарыгыз килдеме соң Сабантуйга? Әйе. Хатыным шундайды, әтием, туганнарым, дусларым шундайды. Сезнең өчен бер шулар. Ям аттырлар, әйе. Әйе. Акчалата сертификат белән бүләкләндегез. Һәм инде Абсолют Батырның төп бүләге тәкә белән. Ул тәкә шул хәтле колоритный, без аны күрдек. Шаларга өлгердегезме инде? Юк, ансы исен зау. Мөслим районында җиңгән тәкәне чалдык. Бүтәнрәк исен зау сарайда. Түбән Кама Сабантуйыннан тыш тагын кайда җиңергә өлгердегез? Мин иң беренче Сабантуйда көрәштем Мөслим районында. Анда җиңү яладым. Түбән Кама Сабантуйда җиңдем. Җиңдем үземнең туган авылымда, Шәңгәлчедә. Һәм Камалында. Наил, алга таба спорт өлкәсендә планнар нинди? Шөгыльләнергә, нәтиҗәләр күрсәтергә. Үзем белгәннәрне яшәргә өйрәтергә. Шу. Тренер буласың? Юк, тренер булмыйм. Яшәр янына йөреп, шунда спортзалга. Үрнәк булырга. Әйе, нәрсәләр подсказать итәргә. Наил, киләсе елга да Абсолют Батыр исемен тотарга җыенасыңмы? Ансын белмим инде. Травмалар булмаса, әйбәт шөгыльләнеп булса, планнар да бар. Алла бирсә диген. Алла бирсә булса. Главный максат куярга бит. Шулай бит? Шулай. Максат куйсаң? Ирешәбез аларса. Әйе. Менә иң мөһим сорау әйме минем өчен. Наил, җиңүче булырга менә нинди таләпләр менә сиңа нәрсә булышты? Режим. Беренче режим кирәк, шөгыльләнергә кирәк. Әйбәтләп. Иде тормышта барда әйбәт булганда шөгыльләнергә була. Шул дип белмим. Бүтән тарихка кіріп қаласы келді инде. Әйе. Тарихка кірдің инде, все, ансы булды. Ансын булдырдың? Ансы булды. Демәк, иң мөһим таләп ул теләк булуы. Теләк булуы. Режим саклау, тренировка. Наил, тиздән яшьләр көне килеп җитә. Безнең Түбән Кама яшьләренә нәрсәләр теләр идең? Спорт белән шөгыльләнсеннәр. Пиво эчмәсеннәр, арак эчмәсеннәр. Тартмасыннар. Тәмәке тартмасыннар. Бөтен кешедә спортта югары нәтиҗәләр китерә алмаска мөмкин. Ну, сәламәт рәвешле алып барсыннар. Шул теләк. Шулай ук бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Минем өчен җаныклы кешеләргә, тренерыма,
көрәшче дусларыма. Наил, зур рәхмәт сиңа безнең студияга килгәнең өчен, шушы иштәлекле әңгәмә өчен үзең турында бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студияда булды 2021 Түбән Кама Сабан туеның абсолют батыры Наил Зәйнуллин. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.